Хайырлы күн достар, менә сезгә күрсәтеп китәсе бүген шундый кызыклы бер аппарат дип әйтегенде. Аппаратка топ булдык әле. Казан җирендә, шәһәр җирендә менә шушындый вендинговый аппаратлар куярга теләкләре булган бер организация дип әйтегенде есть молоко дигән. Шушындый терминаллар куярга маташкан организация, җегетләр, кызларның эшләре может быть бүгенгесе көндә барып чыкмагандыр. Менә шушындый аппарат сөт һәм сөттән ясалган сөтле ризыклар сата торган шушындый аппаратлар куярга теләкләре булган. Ягъни мәсәлән, шушында киләсең дә, шул аппарат буенча сайлыйсың да, нинди сиңа ризык кирәк, кнопкаларына басасың да, бүген су саткан кебек инде сиңа чыгарып бирәчәк. Менә бутылкалары да, шешәләре дә калган тегендә. Анда компьютерда магайын ясыйсыңдар инде шулай, җыясыңдар кирәк продукцияны. Вот. Бүгенгесе көндә бу эш барып чыкмады, ярак китмәгән. Сүтелгән килеш монда менә бер базаның территориясендә ята шушындый аппарат. Ничек уйлыйсыз? Бик кирәкле аппарат идеме бу шәһәргә куярга? Әллә кибеткә кереп кенә исән-сау гына булган торган бутылкаларны сатып алып, сөт ризыкларын сатып алып, шулай гына халык үзенең вопросларын решать итер микән? Шулай, менә шушындый бер кызыклы аппарат күреп алдым әле бүген тиз генә.